Это советский мультфильм. Мы за это боремся. За Россию. Айнурның кителендә совет мультфильмы геройы Чебурашка сурәтләнгән. Балачакның матур бер хатирәсе. Читтә булганда өйне якыннарына, дусларына искә төшереп тора ди ул. Айнур махсус хәрби операцияга октябрьдә киткән була. 6 айдан соң 2 атналык юлга җибәрәләр. Бүген кабат юлга. Я увидел со всеми родными, с кем хотел увиделся. Туганнарым, дусларым белән күрештем. Бу миңа бик кирәк иде. Алга таба хезмәт итәргә көч тупладык. Безне саклай. Сәламәт. Ағай сәлік соғылық, тазалық байда сәлім ғаланы. Исәді бұқысында чулғана. Алексейны озатырга әнисе һәм апасы килгән. Ул да СВОга октябрьдә киткән була. ДНРда яраланганнарга ярдәм күрсәтә, аларны госпитальләргә илтә. 2 атна өйдә булу көч бирде ди Алексей. Замечательно. Вообще пролетели на одном дыхании. 2 атна бер сулышта үтте дә китте. Вакытны бик яхшы уздырдым. Авылда әти-әнигә ярдәм иттем. Хуҗалык эшләре элек ирендерсә, хәзер рәхәтләнеп эшләдем. Я провожаю своего братишку. Инемне озатам бүген, җибәрәсем килми инде. Без аның белән бик горурланабыз. Ул безнең яклаучыбыз. Желание, наверное, одно, да, чтобы живыми, здоровыми вернулись домой. Түбән Каманың хәрби комиссариаты каршында егетләрнең туганнары, якыннары һәм дуслары җыелган. Аларны бу юлы да хәрби комиссар озата. Ялга кайткан мобилизованный егетләребезнең беренче командасы китә. Организованный Казан шәһәре, Казаннан организованный булмагайлар инде безнең военнослужащийлар республикабызның ярдәме белән инде алар барысы да будут направляться по местам службы. Вы наша гордость. Сез безнең горурлыгыбыз, мөмкин булганча сезгә һәм гаиләләрегезгә ярдәм күрсәтербез. Киләсе очрашу мобилизацияләнгән егетләребезнең барысы белән бергә булсын иде. Түбән Кама районына 2 атналык ялга барлыгы 75 хәрби кайткан. Бүген беренче төркемне кабат СВО зонасына озаттылар. Якын көннәрдә калган егетләр дә юлга кузгалачак. Гөлнар Сайфетдинова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.